Татарстан Яңа Гасыр телеканалында өр-яңа татарча сериал. Бер хәл исемле мелодрама нинди кыйммәтләр турында уйланырга этәрер. Мәдәни һәм тарихи традицияләр бүгін ни хәлдә? Эфирда таяны нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Без бүген әлеге сериалда катнашкан актерларны җыйдык һәм әле безнең белән элемтәдә Альберт Шакиров та булачак. Альберт безнең сценарийда катнашты һәм төп сорауларга ул да җавап бирер. Иң элек сездән сорап китәсе килә, Гамил, менә бу сериал нәрсә турында, әгәр дә без кыскача тамашачыларга аңлатып китсәк? Тормыш турында. Тормыш турында, татар гаиләсенең яшәеше турында, хәзерге көн ничек яши гаиләләр. Монда сораулар бик күп. Әйтик, катнаш гаилә, яшь балалар бар, оныклар бар. Ике берсе кыз, берсе малай. Альберт туган бик дөрес язганан, чөнки кыз белән малай булган гаиләдә икенчерәк тормыш бара. Ике малай бер төсле. Шуңа күрә мен инде Харис бабайны уйнадым. Менә шушы балаларның бабасы булып. Һәм әйтәсе килә, бер әйберне һәр гаиләдә һәр кемнең үз эше бар, шулай бит. Бабайның үзенеке, оныкның үзенеке, киленнең үзенеке. Менә шушы мин юк арада булган таркаулыклар мин кайткач төзәлә башлар. Менә кыскача шулайрак. Һәм видеороликта карап тамашачыларны шулай ук инде әлеге фильмның үзеге белән таныштырып үтик сериалның, аннары дәвам иттербез. Без өйләнешергә карар кылгач, безгә каршы төшкән күпме кешеләр табылды. Настяның ягыннан да, безнең яктан да. Мине кемдер тиң санамый. Әнигезне татар түгел ди. Ишеттерделәр, инде ишеттерделәр. Ләкин без бер кемне дә тыңламадык, үзебезчә эшләдек. Мәхәббәтебез чын булуын исбат иттек. Сезнең белән исбат иттек. Һәм бу үзектән күренгәнчә дә әлеге сериал нәрсәдер турында уйландырырга тиеш тамашачыны. Альберт, нәрсә турында менә синең фикереңчә, ниндирәк кыйммәтләргә басым ясарга тырыштыгыз? Нәрсәгә игътибар итәргә? Гомумән нинди фикерне җиткерергә кирәк иде әлеге сериал ярдәмендә? Монда мен Гамил абый белән тулысынча килешәм, ул гаилә кыйммәтләре турында. Бүгенге көндә без татарлык турында әйтәбез икән, ул иң беренче чиратта без аны телибезме, теләмибезме, кем өстенәдер җаваплылыкны күчерергә бик тырышсак та, ул бары тик үзебезнең гаиләдән тора. Үзем хатын белән инде билгеле ике кыз бала үстерүче буларак, бүгенге көндә тел белү, татар телен белү, татар мәдәниятен һәм тарихын белүнең гаиләдән башка бүтән бер кайда да эшләнмәячәген ачык аңлыйм һәм менә шуны аңлаган рәвештә язылды. Инде аның сценарийында булган күп кенә үзекләр, күп кенә бәйләнешләр, күп кенә конфликтлар да. Монда әлбәттә сериалда бар катнаш гаилә турындагы сөйләшүдә, ләкин ул инде жанр кагыйдәләре буенча кайсы бер урыннарда вазгыятьне күпмедер дәрәҗәдә кискенләштереп җибәрү өчен һәм ассызыклау өчен генә. Ләкин катнаш гаилә булмаса да, бүгенге көндә күпчелек татар гаиләләрендә шушындый ук хәл дип әйтергә мөмкин. Балалар татарча сөйләшми, русча аралашалар, аларга ияреп, хәтта әти-әнисе дә рус теленә күчәргә мәҗбүр булган очраклар бар. Мин үземнең гаиләдә, мәсәлән, моның белән көрәшәм. Һәм бездә катгый кагыйдә, минем белән бары тик татарча сөйләшү. Әниләре белән инде сөйләшергә мөмкин татарча һәм русча. Һәм мөхит барыбер дә үзенекен итә. Телевидение булсынмы ул, интернет булсынмы ул, яки урамда аралашу булсынмы, күпчелек җирдә рус теле яңгырап торгач, хәтта саф татар гаиләсеннән булган татар балалары да рус телен яхшырак һәм ныграк үзләштерәләр. Шуңа бу очракта нәкъ менә гаилә кыйммәтләре һәм гаилә аша үзеңнең тамырларыңны хәтерләү аша шушы татарлыгыңны ныгыту турында. Зөлфия, менә бу проблеманы күтәрү авыр булмадымы? Чөнки, мәсәлән, элеккеге хезмәтләрдә дип әйтик, бары тик татарча аралашу һәм татар мөхитен чагылдыру иде. Монда башка төрлерәк үзенчәлек. Менә нәрсәләрдә аерым басым ясарга туры килде? Беренчедән, бу сериалда катнашуым белән минем, беләсезме, бик күп хыялларым чынга ашты. Беренчедән, мин хыяллана идем берәр Россия сериалында, ләкин берәр рус фильмында төшергә русча сөйләшеп. Шулай итеп, минем шушы Анастасия ролем
минем шушы бер хыялымны чынга ашырды. Мин рәхәтләнеп, мин бит шәһәр кызы, рус мәктәбендә укыган кеше. Шуңа күрә миңа русча аралашу җиңел. Беренчесе шул. Шуның өчен рәхмәт. Икенчесе, минем гаиләдә 2 бала, малай һәм кыз. Менә мин чагыштырып йөрдем инде, менә ничек кинода Альберт ничек күрә, гаиләдә ничек кыз белән малайны үстерәләр инде. Өченче мәсьәлә ул иҗат кешесе, ул хатын-кыз, ул рәссам. Мин үзем мәктәпне тәмамлагач та мин сайлаган 2 юнәлеш, беренчесе ул музыка иде, икенчесе рәссамлыкка китү. Мин үзем рәсем ясыйм. Менә шуның белән дә бөтенесе бергә кушылып, ничектер менә бөтенесе тоташып, нәкъ менә минем турында булды бу. Һәм җиңел булды димәк. Миңа җиңел булды. Нормально говорил. Эльвина, ниндирәк хис кичерешләр, моңа кадәр дә башка төрле проектларда катнашырга туры килгән иде. Менә чагыштырганда ниндирәк үзгәрешләр бар һәм нәрсәгә бәлки әле әзер булмаган идеңме? Һәм ниндирәк гаҗәпләндергән моментлар күп булдымы төшерү вакытында? Бу роль миңа бик якын иде. Чөнки минем персонаж ул чынлап та менә хәзерге замана кызлары. Менә лайклар өчен, җин хайп, менә шуның өчен яшиләр алар. Аларга мөһим түгел ничек әниятисенең хәлләре, ничек бабайы, главное хайп. Һәм инде бу чынлап та бик мөһим тема. Һәм җиңел, чөнки biz bütünübüzde менә шундыйларга әйләнеп барабыз. Әйткәндә генә җиңелдер, ләкин эшләгәндә ничек булгандыр анысы турында сөйләшербез. Синең катнашында да бер үзлекне карап үтәйек, инде аны дәвам иттеребез. Тукта. Кырсак тикшерә торган нәрсә түгелмесең бу? Әстәгъфирулла, әле балага уздыңмы? Әби, это ручка такая. Ручкадыр. 10 класс укыгачта мин әле надан дип уйлыйсыңмы? Андый бер минем үземдә дә бар. У тебя? Ну ты жаришь. Авылда мал асраган һәркемдә дә бар ул. Шамалап булса да күрсәтә сыерның буазлыгын. Чё ты пристала-то, а? Я уже не маленькая. Как считаю нужным, так и живу. Менә бит ничек җитди дә бирелә һәм шул ук вакытта әле юмор да бар монда инде, көлгән моментларда көлергә дә була. Менә шуларны берләштереп уйнау шулай Фәрхәт сиңа ничегрәк бирелде? Башта авыр иде. Башта шын дөресен әйтәм, башта авыр иде. Юк, мин аны аңладым. Режиссер да теге җиңел задачалар куя. Мен үтим кебек. Юк, мен үтәм, мен аңлыйм гына икән. Ләкин миңа бер 10 серия үткәч җиңелрәк булып китте инде, чөнки мин әле актер да гына булмадым. Әле ассистент та булып эшләдем. Ассистент режиссера. Шуңа мин 1-нче сериядан, 4-нче сериядан алып 40-нчы серияга кадәр минем сәхнә булмаса да катнаша идем. Ассистент нишләле күрсәт әле безгә әйтеп күрсәт. Менә, мәсәлән, 21-нче серия Тояның даксына алып. Егетләр, кызлар, тагы бер. 21-нче серия сцена Тояның ноктасы, 1-нче кадр, 2-нче дубль. Эшлибез. Һәм Фәрхәт һәрвакыт кызык әйберләр импровизер итеп әйтәдер. Мәсәлән, темасын табу өчен Безнең исеме бар. Менә шул исемнәр табып күңелне күтәреп җибәрәдер, шул исемнәрне уйлап чыгарып. юмор белән. Анасы ул участковый булып уйнады бит инде. Башта формадан идән менә безнең барыбызга да авыр булды. Мин комик актер буларак, мин бөтенләй куркып килгән идем. Менә үзегезнең образыгыз турында сөйләгез әле, бик белеп бетермиләр тамашачылар да. Кем турында ул? Мин Харис исемле 70 яшьлек бабай. Мин югалам. Югалган балам 3 ел мине таба алмыйлар. Бүген статистика карап утырган, чынлап та Россиядә һәр ел 70 мең кеше югала икән. 96 елдан 2002 елга 100 мең кеше югалган. Шуңа күрә Альберт Туган бик дөрес сайлагансың, чөнки югалган кеше бүген бар, иртәгә юк. Шуңа күрә миңа менә шушы 3 ел югалып торган авыл кешесенә менә аннан соң инде йомгак сүтелә, кая булган, мин ничек булган, башта менә шушы аңа булмаган кешене уйнарга туры килде инде. Мин зур рәхмәтле менә үзебезнең режиссерга Алмаз Акберовка. Ул чынлап та менә Фәргать дөрес әйтә, башындарак теге мәсәлән, ул миннән сорау ала башлады, участковый буларак. Мин инде һаман шул курыккан кешене уйнарга тырышкан идем. Алмаз әйтә, юк, син уже 3 елда кайышланган кеше, милицияләрне күп күргән кеше дип нашлай. Минем бабай, беләсеңме нәрсә? Минем бабай менә тормышта мин һәр балалар үстерәм бит, бер партия үсте инде минем.
Хәзерге яшьләр үй турында уйламыйлар. Мәсәлән, анда розетка рәтләү, лампочка бору, каядыр нәрсәдер рәтләү, кран. Кулың белән эшләү дигәнне белмиләр. Менә мин шуңа шәһәр кайткач инде акылга килә башлагач, күрәм, өйдә минем малай Радик Бараев уйный инде, Мансурны. Ул да бизнеска кирип киткән, өйдә тегендә су ага, монда нитә. Менә шуңа күрә, тагын шундай әйбер бар. Менә именно өйдә һәркем үз эшен эшләргә тиеш. Мин инде менә шушы эшләнмәгән эшләрне эшли, буларны өйрәтәм. Безнең келин белән бик яхшы, чөнки ул инде йомшак, Маржа кызы йомшак. Булыр йомшак, башта йомшак. Юк, син бит инде теге шешереп чыга торган түгел, әкрен генә. Башта шул бирәк идеме? Башта шешереп. Иҗади кеше булгач, шуңа күрә сноха как дела. Димәк, тормыш белән монда сериалдагы вакыйгалар алар бер-берсе белән параллель рәвештә барган инде. Һәм төшерү вакытында да сез нәкъ менә күп мизгелләрне, менә сез дә әйткәнчә, сез дә тормыштан алырга тырышкансыздыр инде. Ә менә сериалны кайда һәм кайчан күреп булачак, бу хакта рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяны ныктасы тапшыруы бер хәл сериалы турында сөйләшәбез. Менә шунда без инде тормыш белән әлеге сериал арасында күпмедер дәрәҗәдә уртак якларны чыгарган идек. Ә менә сезгә, нәкъ менә Гамил абыйга карап, Зөлфиягә карап, ниндирәк тәҗрибәгә өйрәнә алдыгыз? Беренчедән, бу безнең өчен бик зур тәҗрибә. Без бу елны гына театр училищесын тамамлаган укучылар. Һәм бу инде хыял, һәм biz аларга бик рәхмәтле, без аларны чын күңелдән яратабыз. Менә искә төшерсәк, ниндер вакыйгаларны, менә нәрсәләр искә төшә беренче чиратта, ниндер кызыклы бәлки моментлардыр, менә мизгелләр, нәрсәләр 40 серия дәвамында бит инде ул караганда гына ничектер тиз үтеп китә кебек, ләкин төшергәндә бит инде ул туры процесс, күп вакытны ала, менә нәрсәләр әйтә аласыз? Туганлаштык инде без бер-беребезгә туган. Бик яраттык бер-беребезне, һәм инде ничек, алар гел менә булышырга тырыштылар. Менә ничектер гел яхшырак булсын дип, гел ничектер менә поддерживать итеп, шуның өчен җиңел булды. Менә янда опора, поддержка булгач, ул гел җиңел. Алар менә гел безгә ышандылар. Һәм ул безгә бик ышанды. Инде менә алар безгә өйрәткәндә ачулар килми. Минем үземне дә өйрәттеләр. Бер-безне аңлап эшләдек дип әйтә. Менә мин реклама кадәр әйтеп өлгермәдем, берәйбер менә шушыңа бәйләнеп китә инде. Тормыш табылган үзебезнең опытны, әйме? Менә шунда кулланырга тырыштым мин. Мәсәлән, бер сәхнә бар анда, ул әзрәк ничектер анда бушавайт итеп йөри инде. Шунда мин аны чыгарам, тынычландырырга. Менә нәкъ үземнең оныгыма сөйләгән заман тырыштым сөйләргә, чөнки ул ялгыша. Ә мин аны ялгышкан белмим, шулай да менә үзебезнең Зөлфияны тоже кулландык, әйтәме? Үзенең теге малай белән кыз үстергәч, менә монда менә буларак кирәк дип шулай бер-беребезне тулландырып эшләдек. Димәк, аны да игътибар иткәнсез. Альбертка сүз бирик. Альберт, шунда сценарий язганда һәм ничектер образларны сайлаганда нәрсәләргә басым ясарга тырыштың? Кешеләренә карапмы, монда билгеләп, әллә инде ниндер аерым образлар алына һәм инде актерлар менә бу образларга яраклашырга тиеш идеме? Сериалда булачак образларның исемлеге алдан ук билгеләйде. Әле актерлар билгеләнгәнчә, актерлар тәгаенләнгән вакыттан ук төгәл менә шушы кешегә тукталабыз дигәнчә үк. Аннан соң инде алдагы серияләрне язган вакытта инде кемнәр катнашканын белгәч һәм ул кешеләр белән инде таныш булгач, әлбәттә эш тагында җиңеләйде. Тормышка әлбәттә басым ясала, үземә игътибар итә башладым, бик күп күзәтә башладым тирә-яктагыларны. Һәм ул образлар бик күп күренә. Без менә шул тапшырулар төшереп йөргән вакытта авылларда сизелә инде. Сөйләм, әйткән сүзләре, ниндидер фикерләре, бормалап әйткән шундый теге җыр телле олырак яшьтәге кешеләрнең сүзләре дә кирип китә, шундалар барысы да кайдадыр күргән, кайдадыр ишеткән әйберләр, шуңа күрә бу яктан җайлы булды. Инде алар авыл кешесе булгач, әби белән бабай дигәннәре инде безнең. Икенче яктан бу сериалда эшләүнең җайлылыгы тагын нәрсәдә профессионаллар белән эшләүе. Гамил абый инде ул яшь вакыттан ук кино белән бәйле кеше. Монча ташында үзлегеннән, әле монча ташы белән бергә фильмнар чыгарып яткан кеше. Бер яктан ул процессның ничек барган аңлый.
Режиссер Алмаз Әкбаров, ул инде моннан бер 4-5 ел элек микән сериал төшерү дигән фикерне күтәреп чыгып, менә шуны команда үстереп килеп, менә бүгенге көндә ул Яңа гасыр каналы белән менә шушы зур проектка барып җитте ниһаять, бу инде күмәк тырышлык белән. Һәм иң мөһиме, бу очракта инде менә татар киносы яшь дип әйтәбез без. Ләкин ул татар киносының индустрия буларак үсеп китүенә бер зур нигез ташы салынды дип саныйм мин бүгенге көндә. Чөнки бу менә Шаян ТВ мисалында гына әйтәсе килә. Яңа гасыр каналы кебек зур холдинг тотынган эш бүгенге көндә мөстәкыйль балалар каналы булып әйләнеп үсеп китте. Һәм менә бүгенге көндә без күрәбез тагын бер шундый нигез ташы, ул менә шушы кинокомпания дип әйтик инде. Күз алдында моның уңышлы нәтиҗәсе дип әйтик инде. Монда да шулай булачак дип ышанып калам. Без катнашниках дидек, ике теллек дидек. Фәрхәт, шунда да син тормыштагы вакыйгаларны күреп тә, ништер сиңа образга керү шул яклап җиңел булмадымы? Чөнки хәзер яшерен батырын түгел, барыбер яшьләр булсын, балалар булсын, татар гаиләсендә үсүчеләр дә, алар барыбер ничектер рус мөхитенә яраклаша кебек. Менә кем ничектер әймен білмейм, ләкин мине өйрәттеләр. Менә мин шул татар гаиләсендә бар үскән килеш. Миңа болай әйтмәделәр дә. Татар хатыны булсын дип тукымадылар үскән дәвердә. Ләкин кан белән кергән. Ләкин бар, канда бар ул кайдадыр. Ничек инде мин ниндер Настя белән яшим дип. Ну барыбер мин аңлыйм, мин теге кимсетеп әйтмим, юк. Совпадение. Анастасия совпадение. Юк. Ничектер күз алдына килми. Ярый йөрдек дибез. Кем белән булса да. Ләкин киләчәктә хатын булып, аннан шул хатыннан бала күз алдыма килми андый хәл. Һәм видео язма бар безне тагын бергәләп карыйк әле. Сколько раз ты мне обещал сделать полноценную гардеробную комнату? Тем более у нас в доме место позволяет. Чтобы все было по полочкам, по коробочкам. Менә сиңа кирәк булса, мине мәхәббәт турында ул миңа полочки, коробочки. Не отвлекайте меня от семейных дел. Мне надо побыть с семьей. А как Айгуль позвонила, так бегом к ней? Так она же меня не зовет, она просто напомнила мне. Она просто напомнила о себе. Миңа сыр итеп кенә әйттеләр әле, Зөлфия махсус әлеге сериал өчен чәчендә буяткан дип. Менә тагын ниндирәк адымнарга барырга туры килә сериалда төшкәндә. Ой, моны сөйли башласаң, бу беренчедән инде минем иремә бик зур сынау. Бу җәмәгать миңа өйләнгәндә үк әйттем, әйтәм, син актрисага өйләнәсең. Шуңа күрә бу зур батырлык аның өчен әле ул җитмәсә мишәр мужига. Әле бу яклап та җиңел булгандыр образга керергә. Аның өчен чираттагы бер зур сынау булачак. Алдан әйтеп куям, гафу үтенәм, белмим нәрсә әйтергә. Икенчедән, чәчне буяттым, әйе, Анастасия дигәч, нишләптер миннән шундый ассоциация туа инде. Менә рус хатыннары, алар шундый ак чәчле булар. Бу сезнең теләгегез? Мин аны үзем дә теләдем, аны режиссер белән киңәшләшкәч, әйбәт булыр иде дип әйтте миңа Алмаз. Шуңа күрә хәзер мин кире нишләптер кайтасым килми бистәс. Менә бу шунысы кызык, Бик килешә. Настя апа, бик килешә. Яшьләрне тыңларга кирәк. Менә сериалны караганнан соң, Амин абый, менә шуннан да без әйтәбез бит, бары тик сериал булсын өчен генә һәм чираттагы ниндер проект буларак кына түгел. Нәкъ менә нинди мәсьәләләр турында тамашачы уйлансын иде сезнеңчә? Карагач күрмәй киноны үзем күрмәдем. Ләкин моның сүзнең дәвамы, мин чәчне бөтенләй алдырып аттым. Анда шрам ясадылар инде миңа. Шрамның гримен алмыйча, имында еще синек бар, мин кайтып киткәнем машина белән. Магазинга кергән идем, кешеләр булай. Теге синек та нидә бар бит инде. Шуны әйтәм, смотрите. Теге нине салып калдырган бейсболканы. Ул шул ниләр белән жаңадан дискә төште, кирип тойдым тизрәк. Сезнең сорауга булай дип әйтергә кирәк. Менә гаилә кыйммәтләрен һәм кешенең менә онук бар бит әле безнең Марат әйтәме, Марат онук бар ише. Менә миңа бик ошады, хәзер компьютер заманы бит инде. Компьютерда эшли белүче кеше бар бу тормышта хәзер ниндидер алга китешле кеше дип уйлап куйдым мин.
малайга да әйттем әле, әйтәм, улым, өйрәнергә кирәк компьютер. Заманасы шул. Менә шуны күрдем. Димәк, караганда яшьләр уйлар ди, шунда четерекле җирләр бар, компьютер кирәк була. Менә шулай дип уйлыйм мин. Әйтик, менә килен безнең Анастасия художница стала бит инде. Ясыйн итә, менә ничектер профессия сайлау мәсьәләсендә дә уйларга була. Тормышта бер-береңә ярдәм итү, шулай дип аңладым мин. Һәм тамашачыларга да бераз инде бүтән серләрне ачып бетермәйек, әзрәк карау өчен инде кызыксындыручыларны калдырыйк. Альберт, менә без әйтәбез, элеккеге проектлар белән дә чагыштырабыз. Безнең телеканал аша күрсәтелгән күп кенә сериаллар. Менә нәрсәсе белән аерыла? Менә син төп берничә пунктны әйтеп китә аласыңмы менә бу яңа проект? Җитештерү ягыннан килгәндә, бу очракта оптимизация бик нык күзгә ташлана. Төшерү мәйданчыгында бернинди артык әйбер юк. Бу камераларга да кагыла һәм төшерү җиһазларына да карала. Ягъни бу булган менә сметада каралган бүтән финансларны тулысы белән җитештерүгә кертеп бетерү һәм ул җитештерүгә мөмкин кадәр азрак зыян салу максаты белән эшләнгән. Һәм мондый гамәлне, менә шушындый процессны оештырырга була бары тик шул очракта, әгәр дә синең төшерү процессын башыннан ахырына кадәр уйланып беткән булса. Беренче сериясе төшерелгән вакытта, инде 40-нчы сериясенең нәрсә белән бетәчәге һәм ул нинди алымнарга нигезләнеп төшерелгәнне дә инде билгеле булып торган очракта гына булай эшләп була. Бу әйткәнемчә, киноиндустрияның һәм менә шулай үзлексез эшләнә торган татарча контентның яңа дәрәҗәгә чыгуы дип кабул итәм, чөнки менә хәзер үзекләрдән генә дә шамалап карый аласыз. Кадрлар ягыннан да, ракурслар ягыннан, төс, менә бу буялу кадрларның буялуы, ут куелышы ягыннан да анда профессионаллар кулы сизелеп тора. Бу теге тиз генә төшерелгән, әйдә ярарга гына эшләнгән әйбер түгел. Шуңа күрә мин бик куанып утырам инде, теге бик чырайга чыгармагач та күз тимәсен дип кенә. Шул якта бар аермасы һәм сценарийга килгәндә гел тәнкыйтьләр бит инде татар телле андый сериалларны ясалмалыкта. Мин сине кичерә алмадым ише фразалардан мөмкин кадәр ераккарак китәргә тырыштык һәм безнең үзебезнең көндәлек сөйләм теленә якын шундый диалоглар һәм шундый әңгәмәләргә нигезләнеп язарга тырыштык. Менә нәрсә булганын инде тамашачы хөкеменә калдырырбыз. Бәяләр тамашачы да әйтеп китик әле, бер хәл сериалы 25 октябрь эфирга чыга. Башлый аны ТНВ һәм ТНВ Планета телеканаллары аша 9-да иртәнге, көндез 14:45-тә һәм кичке 10-нан соң карап булачак. Шуңа күрә тамашачылар инде ике каналда да үзләре теләгән вакытта әлеге сериалны карый алачак. Зөлфия, менә нәтиҗә ясап әйтсәк, сериалда милли мәсьәләләрне билгеләүдә нәрсә таяк ноктасы булып тора? Беренчедән бу нәрсә дип әйтим инде. Хатын кызга карата ниндидер түземле булырга кирәк һәм аны аңларга кирәк хатын кызны. Аңа юл куярга кирәк. Һәм Анастасия ахырга таба татарча сөйләшә башлый бит. Менә бу минем өчен иң зур, иң күңелле һәм иң кызыклы әйбер иде. Һәм иң төп нәтиҗәдер ул. Төп нәтиҗә шул. Нәтиҗә шулдыр. Тамашачылар да уйлансын, Гамил әфәнде сездә кыскача. Аннары тагы бер әйбер, менә олы кешеләр, без инде Фирая ханым белән минем бик талантлы артистка бик рәхәтләнеп уйнадык. Беләсезме, менә арага керү дигән әйбер бар гаиләдә. Мәсәлән, мин һәм минем хатын Гөлмәрьям дөрес аңламасак, менә буларның араларын тиңдә барып моны сөйләрсәң, гаилә торарга мөмкин. Кайбер җирдә сабыр булуын күрсәттек. Олы кеше сабыр булырга тиеш, яшьләр эшенә тыгылмаска тиеш. Читтән генә серләшеп карчык булай бит әле, менә моны төзәтеп җибәрергә кирәк дигән сүзләр. Сак кына, каты бәрелмичә. Чөнки нахак сүз, тегеләр, булар бүтән гаиләне бузучылар шул. Шуңа күрә, аннан соң сюжет шугатлы борылган җирләре бар, сынау, бүтән гаиләгә сынау килә. Менә ул гаилә җырып чыгарлык, сабырлык, яшен үз фикерен әйтә. Шунда менә әйтик, Анастасия гаиләнең нык торган гаилә кешесе булып күрсәтте үзен. Һәм шулай булып калсын да, дөрестән дә әлеге сериалдагы вакыйгалар алар барысы да тормыштан алынган һәм бер хәл мелодрамасы бу очракта барлык караган кешеләрне дә уйланырга мәҗбүр итсен иде дигән теләктә саубулашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.